Мен қазір Сочида, Олимпийский паркта. Ана ерақта факел көрініп тұра. Қазір шында как раз кеш білән инде цветные фонтаны була, мотор фонтаннар. Бұрашақ. Менә мында инде 33 магнолия тұртқаннар біздің спортсменнар хөрмәтенә аллея славы деп атала инде бу. 33 агач, 33 золотой медаль Олимпиада вакытында безнекеләр завоевали, җиңеп чыкканнар. Менә моны инде спортсменнар белән безнең президент Владимир Путин утырткан. Менә бу 33 агачны. Менә монда инде шундый мотор сооружениялар билгеле. Бик күп күрергә теләүчеләр, монда бик күп туристлар йөри тирә-юньдә. Төзелешләр шундый, спортивный төзелешләр шундый кызык. Менә шундый зур-зур